Мөслимебездә төзекләндерү эшләре бүгендә дәвам итә. Федераль Сабантуй узачак мәйданнан тыш Мөслим урамнарында да шактый эшләр башкарылды. Булар Пермь шәһәреннән кайтартылды. 3000-нән артык квадрат метр үзәккә чәчеләчәк, җәеләчәк, һәм инде 5000-гә якын безнең инде төп Сабантуй мәйданы җәеләчәк, һәм инде керә торган чыга торган җиргә шулай 2000 квадрат метр җыелачак. Тулаем, где-то 10000-нән артык квадрат метр шушы рулон газон җәяргә планлаштырабыз. Узган ел 10-нан артык урамда асфальт җәелеп, юл ремонты башкарылса, быел тагын 7 урамга өр-яңа асфальт түшәлде, брусчатка җәелде, тротуарлар ясалды, яшелләндерү эшләре башкарылды. Газонның тулы һәм матур яшел хәтфә кебек утырсын өчен шуңа шушы рулонный газонны җәябез, чөнки тегесе безнең үләне сирәкләнгәне һәм чүп үләне басканы шуңа хәзер менә шушы яшел матур ковер кебек яшел газонны алыштырабыз. Мөслимнең Бауманны дип йөртелгән үзәк урам Пушкинда бу көннәрдә аеруча җанлылык күзәтелә. Район мәктәпләре, оешма предприятиелар рулонлы газон җәю эшенә кереште. Безнең Мөслимебез Европаның бер кечкенә генә бер шәһәрлегенә ошап тора. Аның кебек матурлык безнең районыбызда искиткеч матурлык белмим тагын кайда бардыр. Шушындай матурлыкка үзебез дә горурланып, үзебезнең матурлыкка хезмәт кылганыбыз өчен шатланып, сөенеп яшибез. Вообще аны тегендә эшләр аны вообще нык матур. Үзем дә мин график буенча ак буенада атнага бер тапкыр килеп китәм эшләргә. Такта да эшкәрттек. Мөслимебез менә шулай бик матурлана. Шушы матурлыкны бергәләп, әйбәтләп сакларга гына кирәк. Шунысы куандыра, халык матурлыкны яшеллеккә күмелгән Мөслимебезне күрергә, сакларга өйрәнә башлады. 5 ел элек без Пушкин урамына үлән чәчеп, газонны орлыктан үстерә башлаган идек. Бу эш дәвамлы булды. Рулонлы газонны су сибеп, тәрбияләп тору күпкә уңайлырак булачак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.